Hayırlı erте, efirde Tataristan yanılıkları, stüdiyada Onya Gıvadullina. Bugünkü çıkarılışta. Kurban gayetinde sevaplı işler zekat fonda muhtaçlarga kurban etinleşti. İң bollı şir jileklerinin nek ilgirgenmeli bu arayını pitomniginden mahsus reportaj. Әйләнә тирә мөхиткә сакчыл караш экология министрлыгы белгечләре кым чыгару пунктлары эшчәнлеген тикшерә. Koronavirusga karşı kömek immunitetini nıgıtı üçün devam etü mühim. Bu haqda Tataristan Prezidenti Rüstem Minnihanov hükümet yurtunda uzgan Respublika Kengeşmesinde haber etdi. Uzgan atnada Respublika boyunca ağrılar sаны 9%-qa kemegen. Tuturuqlı epidemiolog haline isepke alıp barlıq koronavirus şeklevlerin tuqtatu turunda karar kabul etildi. Şunun bilen birge tezden kış jete, qagıda bularak ol epidemiya taralı üçün kulayışır. Sağlık şaralarına ihtibarına kimetme zarur. Әйләнә тирә мөхиткә сакчыл карашны тикшерәләр. Бу көннәрдә Республика экология һәм табигый ресурслар министрлыгы белгечләре кым чыгару пунктлары эшчәнлеген тикшерә. Кагыйдәләр буенча кым лицензия белән билгеләнгән урыннардан гына чыгарылырга, суднолар төзек булырга, куркынычсызлык кагыйдәләре төгәл үтәлергә тиеш. Где красная цифра 1, это в этом месте находится плавательное средство, которое ведет добычу. Экология министрлыгы инспекторлары Куйбышев сусаклагычында кизү тора. Регистраторлары махсус техника бар. Юлга төбеннән кым чыгаруның ничек баруын тикшерәләр. Кым чыгаруучы оешма кагыйдәләрне катгый үтәргә тиеш. Кымны законда билгеләнгән урыннардан гына алырга мөмкин. Ахырдан су басулар, техноген хәрәкәтләр килеп чыкмасын өчен чаралар күрелә. Наша задача сегодня отмерить координаты. Безнең бурыч кым чыгару техникасының координатларын билгеләү, аны махсус программага кертү, лицензияле кишәре шикләрендәге эшләрнең законга туры килүен ачыклау. Экология министрлыгы инспекторлары 8 кым чыгару пунктын тикшергән, закон бузучылыклары ачыкланмаган. Хукук бузулар ачыкланса, җаваплы затларга зур штраф салына, килгән зыянны да түләттерәләр. Фарис Мөхәммәтов, Вадим Гойкман, Илдар Галәүддинов, Татарстан яңалыклары. Татарстанда урман янгынlarının yuqarı qorxunçlığı vaqtı uzaytıldı. 15 iyulga kadar ayrım rejim saqlana. Bu haqda Respublikanın Hidrometeorologiya үзәге xabar etdi. Урманнарда uşaq yağırğa, ulen yandırığa, şırpı, təməki taşlarga, qiyashda pıyalla yanışı materiallar qaldırığa yaramay. Sinoptiklar məlumatlarına qaraganda otnanın birinci yartısında issilik saqlana, yuqarı temperatura pənjişənbə günü düşə başlay. Bundan tış otna davamında yeşil yağmurlar kütülü, yol günlərində temperatura 28 gradus şaması bula. Şallıda tonirovkalanğan piyalalı maşınalar avtoinspektorlarının ixtibarına ləkdi. Şəhərdə məxsus reydlər uza. Bir neçə ekipaj Tınışlıq prospektindəği Uyut kafesi toxtalışından yıraq tügül küzü oturdu. Reyd nəticələri turunda kilesi süjetdə. Тынычлык проспектында хәрәкәт бер кайчаны тукталмый диярлек. Эш көне озагына кадәр тагын берничә сәгать вакыт бар, ә машиналар шактый күп йөри. Автоинспекторларга карап пыялалы автомобильне күреп кенә калмыйча, аны туктатырга да өлгерергә кирәк. Шәһәрдә тонировка яратучылар аз түгел. Әйтик, бу шоферны беренче тапкыр гына туктатмыйлар. Комфортно ездить, считаю, солнце не видишь, все нормально, все тебя не видят, считаю. Тонировка өчен 500 сум күләмендә штраф каралган, ә кагыйдәне кабат бозган өчен җәза катгыйрак. При повторном совершении данного административного правонарушения. Әлеге административ хокук бозу кабатланган очракта машина йөртүчене закон нигезендә административ җаваплылыкка тарту каралган, ягъни полиция хезмәткәрләренең законлы таләбен үтәмәү буларак бәяләнә. Башкача әйткәндә, 2000 сумнан алып 4000 сумга кадәр штраф яки 15 тәүлеккә административ җәза бирелә яки мәҗбүри эшләргә билгеләнә. Рейд барышында автоинспекторлары махсус прибор ярдәмендә урында пыялаларның яктылык үткәрүчәнлеген тикшерде. ЮХИДИда аңлатуларынча, алынмалы пәрдәләре дә тонировкага тиңләштерелә. Когда солнце светит, поставил, и мухи, и комары не залетают. Это не тонировка, это как дополнительная маскировка, так сказать, от солнца, либо от пыли, от грязи. Оно нормально, у меня видно и всех. Ну, то есть не сильная тонировка? Да. Рейд вакытында 20дән артык машина йөртүче административ җаваплылыкка тартылды. Шуларның берсе кагыйдәне кабат бозган өчен. Азилә Батырханова, Елена Камалова, Татарстан яңалыклары, Чаллы шәһәре.
Медицина өлкәсендә импортны алыштыруның тагын бер үрнәге. WorldSkills илкүләм җыелма командасы операция ясауны җиңеләйтә торган яңа прибор эшләгән. Заманча препарат чит ил аналогларына караганда арзанрак. Нажимаем на кнопку. Устройство проходит проверку, создает отрицательное давление, и вот у нас пошла откачка. Табибларга яңа җайланма ярдәм итә. WorldSkills милли җыелма командасы операция ясауны җиңеләйтә торган яңа прибор эшләгән. Аның ярдәмендә хирургларга тәннән артык сыеклыкларны суырту җайлырак була. Вот, собственно, сам прибор. Как раз таки он осуществляет весь контроль давления, поддержание его, проверку. Прибор үзе кан басымын контрольдә тота, аны тикшерә, кан әйләнеше белән идарә итә. Шулай биредә кан басымын төшерә торган мотор һәм датчикка таштырылган фильтр бар. Бу проект медицина өлкәсендә импортны алыштыру үрнәге. Элек мондый приборлар чит илдә генә җитештерелә иде. Бу җайланманың барлык состав элементлары үзебезнең илнеке. Шуңа күрә тизрәк җыела, үз кыйммәте дә түбәнрәк. Өстәвенә әлеге прибор белән эшләү чит илнекләргә караганда арзанга төшә. Үзебезнең җитештерүченең өстенлеге шунда, без беркемгә дә бәйле түгел. Теләсә кайсы вакытта, теләсә кайсы кибеткә барырга һәм бу компонентларны сатып алырга, үзебезгә кирәкле җайланма тупларга мөмкин. Осталык дәресләрендә WorldSkills командасының яңа катнашучылары белән шөгыльләнәләр, тәҗрибә уртаклашалар. Кирилл Ротнев проектны эшләүдә катнашучыларның берсе. Благодаря полученным знаниям, Алган белемнәрем, тәҗрибәм белән мин киләчәктә дәрәҗәле эшкә урнаша алам. Үзебезнең җитештерүчеләргә булышасым килә. Хәзер команда карамагында берничә эшләүче җайланма бар. Тиздән бу җайланманы күпләп җитештерүгә керешәләр. Табиблар аның ярдәмендә бөтен Россиядә авыруларга ярдәм итә ала. Ләйлә Зайнуллина, Вадим Гойхман, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары. Буа питомнигында хәзер иң баллы чыр. Җиләкләрнең нәкъ өлгергән мәле. Уңышы да сөендерә. Җиләк җиләк җыючы халык белән Алсу Сәмигуллина аралашып кайтты. Тулышып пешкән җиләкләрнең кызыллыгыннан күзләр камаша. Питомникта иртәдән үк халык кайный. Буа шәһәрендә яшәүче Рузина Сыдрыцинова тормыш иптәше белән бирегә елда килә. Бүген дә санаулы сәгатьләр эчендә берничә җиләкне тутырып та куйганнар. Кыш буена җитәрлек витамин җыйганнар. Кайнатмада ясыйбыз. Аннарысын катырып туңдырырга да куябыз. Теге савытларга салып инде. Аннар балаларга инде кефир белән дә бутап ашатабыз инде кышкыга. Кайнатмада ясыйбыз, и компотта ясыйбыз. Питомникка күрше тирә районнардан килеп җиләк җыючылар да бар. Йылдыз Рәхмәтуллина мәсәлән Тәтеш районыннан җиләк өлгергән дигән хәбәрне ишеткәч, кызы һәм кияве белән Буага юл алганнар. Шымына жылда киләбез, ничә жыл икәнде хәтерләмәбез инде, күптән киләбез моны. Һәр җылны. Җиләк җыярга исәбендә. Әлфит Зиятдиновның җиләк плантациясе 5 гектар мәйданны биде. Фермер сүзләренчә, быел җиләкләр зур. Тик шулай да кояш җылысы җитеп бетмәгән. Баллылыгы азрак. Менә кояшлы җилларны, менә былтырларында бик вак булды җиләк. Бик каты сладкий инде, ароматный ия. Менә ул кояш күп булган сайын баллана. Әлфит Зиятдинов күптән сыналган, районлаштырылган сортларга өстенлек бирә. Мәсәлән, фестиваль сортлы җиләкне безнең якларда 1936 елдан бирле үстерәләр. Үсемлекләрне яңартуга да игътибар биренә. Һәр җылны менә 1 гектар итеп авыртып барабыз хәзер. Киеватта 4 гектар авыртадырык. Без аны тотабыз 4 ел ул җиләкләрне. 4 елдан соң инде ул вагая, начарая. Урожай сәзәе. Ну, дәсәйді бәдәсім келе, зағырақ тұрған сайын, вағайған сайын җиләк тәмдері бара. Сүз уңайыннан җиләкнең килограммы сатуда 300 сум тора. Үзең җыйсаң, бәясе кимрәк чыга. Алсу Сәмигуллина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары. Башкалабызның Горький паркында Корбан гаетенә багышланган чараны үзенчәлекле итеп оештырдылар. Корбан фест дип аталган гаилә бәйрәмен хәбәрчебез дә күзәтте. Корбан гаете гаилә бәйрәме. Горький паркында узган чарада балалар да, өлкәннәр дә актив катнашты. Кызыксынучылар сабын куыгы очыртты яки фәнни шоуда чыгыш ясады. Футбол, аркан тартышу һәм җәйдән ату уеннары узды. Весело сегодня здесь. Прикольно, все бегают, прыгают, играются. Кто-то самолетик принес сегодня с собой, кто-то вон там смотрит концерты. Такая атмосфера
далеком веку и празднуем такой праздник. Мне очень понравилось то, что люди очень добрые, и как бы тут все организовано очень хорошо. Такое мероприятие благостное, так скажем, столько людей, и все это на фоне такого священного праздника. Очень здорово. Побольше бы такого, и пусть это приумножается. Биредә үк балалар Коръән сүрәләрен укыды. Ә сәхнәдә спектакль. Атаклы сәяхәтче Ибн Фатланның безнең якларга килүе шәрехләнде. Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулу елында бу да кызыклы тарихи вакыйга. Ул Идел буе Болгарстанына юл алган сәяхәтче. Тарих белән таныштыра. Без Идел буе Болгарстанына исламның ничек килүен сөйләдек. Халык гырыф-гадәтләре, биюләр, якты костюмнар һәм тарихка экскурсия. Гаилә ялының мондый форматы һәркемгә ошады. Корбан бәйрәмендә 10 меңгә якын кеше катнашты. Ләлә Зайнуллина, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Құрбан гаетен бәйрәм иткән көннәрдә Казанда яшәүче аз кремле гаиләләргә, мохтаҗ өлкәннәргә хәйрия ите тараттылар. Бер көнлегенә дә барлыгы 150 гаиләгә булыштылар. Татарстан Диния нәзарәте каршындагы Зәкәт фондының игелекле эшләре хакында киләсе репортажда. Зәкәт фондының йөк машинасы Сара Садыкова урамына килде. Аз кремле, күп балалы, шулай ук инвалид балалары булган гаиләләргә, ялгыз мохтаҗ өлкәннәргә 500 килограммнан артык корбан ите таратылды. Корбан гаете кысаларында безнең фонд бу ит тарату белән генә шикләнеп калмый. Без шулай ук, мәсәлән, мәчетләрдә Гарафа көнендә ифтарлар үткәрдек. 2 авыру балага акча җыю игълан иттек. Нәкъ менә корбан гаетенә багышлап азык-төлек, кайнар ризык, урамга чыгып берничә тапкыр атнасына кайнар ризык белән ашатабыз, сукбайларыбызны, ялгыз картларыбызны кием салым белән тәэмин итәбез. Шулай ук азык-төлек җыелмалары белән һәм инде төбәшебез ул әлбәттә акчалата ярдәм. Традиция буенча бәйрәмгә гаиләләр корбанга сарык чала. Итнең эштән берилешен үзләренә калдырырга, калганын ярлы күршеләренә яки мохтаҗларга өләшергә кирәк. Иганә алучы гаиләләр исемлеге алдан ук әзерләнгән. Төргәкләрдә 3 килограмм ит салынган. Мохтаҗларга ул бик саллы ярдәм. Бу акция традициягә әйләнде. 23 ел инде оештырыла. Берничә көндә барлыгы 3 тонна ярым ит таратылды. Зәкәт фонды буенча ит бирәләр, мин 2нче елны гына алам. Бик рәхмәтле. Һәрбер кешенең хәлен беләләр, списокка язалар. И шул список буенча порядок белән бирәләр. Аллаһның рәхмәте яусын аларга. Тушункаларда бирәләр, список, өннәр, ярбалар, барсын да бирәләр. Дәрсә кирәк. Менә шушылай иттереп, инвалидларны бик каты нуждасы иткән кешеләргә ярдәм иткәннәр өчен 1000 яшәсеннәр. Калган гаиләләргә корбан итен өйләренә китереп бирделәр яки социаль хезмәтләр аша тараттылар. Саваплы эш өчен мохтаҗлар ихлас рәхмәт белдерде. Фанис Мөхәммәтов, Татарстан яңалыклары. Теманы дәвам итәбез. Игелекле гамәлләр кылучы НАС хәйрия оешмасы Биектау районында корбан ашы уздырды. Саваплы чарадан Мөршидә Җиһан видео язмасы. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Алхамдулиллаһи раббил аламин ар-рахманир-рахим. Корбан бәйрәме уңаеннан НАС хәйрия фонды аш оештырды. Әлеге мәҗлескә сәламәтлеге шикле балалар тәрбияләүче әниләр чакырылы иде. НАС благотворительный фонды безне үзләре оештырган чараларга чакырып торалар. Созащита аркылы инде әлбәттә театрга барып кайттык. Менә шушындый матур өстәлләрдә утырабыз инде. Ара-тирә шундай матур чыгышулар уздыралар, вәгазьләр тыңлыйбыз, Коръәннәр тыңлыйбыз. Эшләр өчен кул биргән, сайлар өчен юл биргән, килгән кадәр кулыңнан яхшылыклар кыл дигәнде башлады вәгазен Исламия абыстай. Вәдә корбан ашының фазиләтләрен аңлатты. Менә без инде Аллаһ Тәгаләнең әмере буенча менә шулай итеп корбаннар чалабыз. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Менә хәзер шундый ашка килдек. Һәм дә бу аш менә шул корбанны таратуыбыз менә бу туганнарга булсын. Чакырып туганнарны ашатуыбыз булсын. Мискиннәргә, фәкыйрьләргә таратуыбыз булса, шул безне якынлаштыра бер-беребезне. Менә шул корбан кариб дигән сүздән алынган якынаю.
Әнә шулай җәмәгать белән Корбан мәҗлесендә әниләр аралаша, бер-берсе белән киңәш табыш итә, Исламия абыстай аңлаткан якынаюның да асылы шул. Сүзен раслап кунакларга дини китаплар да өләште. Корбан бәйрәме булган айны еш кына Корбан айы диләр. Корбан чалучылар бик күп булды. Алар үзләре бездән адресларны алып, семьяларның адресларын алып, итләрне үзләре апарып тапшырдылар. Алар арасында бер үзе яшәүче олы яшьтәге кешеләр, аннары инвалид балалар, үстерүче гаиләләр, пенсионерлар. Шундый кешеләргә бик күп кеше булды, Аллага шөкер, бу айларда. Менә бүген дә бездә кунакта безнең районга беренче тапкыр әле безнең Нурания Фердабаевны, ул безнең күптәнге партнерыбыз дип әйтим инде. Без аны белән күп еллар эшлибез. Нас Хәйрия фонды Биектау районының социаль хезмәт бүлеге белән күптән хезмәттәшлек итә. Хәер 30 елга якын хәйриячелек белән шөгыльләнгән Нурания Сәйфетдинова Татарстанның һәр районында диярлек үз кеше. Без сезгә чәчәкләр дә әзерләп куйдык. Матур иттереп үстерегез, күңелле булсын. Кой чагында кешеләр гади генә игътибарга мохтаҗ. Әлеге Корбан мәҗлесенә килүчеләр дә оештыручыларга бик рәхмәтле. Игелекле, үзара дустанә мөнәсәбәтле кешеләр белән аралашу яшәргә көч бирә шул. Мөршидә Җихан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Хәзер башка темага күчәбез. Көннәр җылыткач Әлмәт шәһәре дәвалау оешмаларына тәнгә талпан утырган 700-гә якын кеше мөрәҗәгать иткән. Бу узган ел күрсәткеченнән 2 тапкыр артыграк. Йогышлы бөҗәк һөҗүменнән ничек сакланырга, тәнгә талпан утырган очракта нишләргә? Бу хакта киләсе язмада. Әлмәт районы талпан вирусы йөгеше белән авыручылар саны буенча эпидемик территория булып санала. Талпаннарны ачыклауны Роспотребнадзор белгечләре күзәтеп тора. Рост присутствия клещей связан в основном это с погодным условием, с посещением очага. Талпаннар көннәр җылыткач активлаша. Алар бигрәк тә урманнарда, паркларда, чишмәләр территорияләре зоналарында, бакча, дача участокларында еш очрый. Шәһәрнең парк зоналарында кан суыручы бөҗәкләргә каршы санитар эшкәртү үткәрелә. С целью снижения численности клещей в этом году были проведены обработки около 40. Талпаннар санын киметү максатыннан быел 40 гектарга якын халык күпләп ял итә торган урын эшкәртелде. Буалар каскадында, Сабантуй мәйданчыгында, шәһәр паркларында, Сәламәтлек һәм буалар каскады территорияләре паркында эшкәртүләр узды. Табигатькә чыккач, талпан тәнгә утырмасын өчен тәнне каплый торган эс һәм аяк киемнәрен кияргә киңәш ителә. Өйгә кайткач, тәнне тикшереп чыгарга кирәк. Талпан кадалган урын кызарып чыга, кычыттыра башлый. Талпаннар утыру өчен эпидемиологик сезон 19 апрельдән башланды. Шәһәрнең дәвалау оешмаларына 700-гә якын кеше мөрәҗәгать иткән. Бу узган елгы күрсәткечтән 2 тапкыр артыграк. Шулай да соңгы 10 елгы күрсәткечтән кимрәк. Фарис Мөхәммәтов, Катерина Машинцева, Антон Николаев, Татарстан яңалыклары, Әлмәт. Җәй бакчачылар өчен киеренке, шул ук вакытта күңелле мәшәкатьләр беренче уңышны җыю вакыты. Җәй уртасында бакчачыларга нәрсәләргә игътибар итәргә, үсемлекләрне кыркычлардан, кимерүчеләрдән ничек сакларга? Татарстан радиосының иртәнге турыдан-туры эфиры шушы һәм бакчачыларны кызыксындырган башка мәсьәләләргә багышланды. Россельхозцентр үзәгенең Татарстандагы филиалы лабораториясе җитәкчесе Айгөл Габдрахманова барысы турында да тәфсилләп сөйләде. Радио тыңлаучыларның күп санлы сорауларына җавап бирде. Безнең кайбер сорауларга да ачыклык кертте. Айгөл ханым, хәерле иртә. Хәерле иртә, исәнмесез? Сыңарып килгән яз үсемлекләрнең гомуми торышына нинди йогынты ясады? Быелгы яз дип әйтгәндә 2 атналап соңга калды. Һәм инде әлбәттә җәйдә шулай сыңарып килгән кебек име. Менә бу очракта әлбәттә кемнәр инде бәрәңгене алданрак утыртты, алар тишелешне узаграк көттеләр һәм менә бу температураның түбән булуы әлбәттә инде шул ук үсемлекләрнең дә, шул ук кырткычларның да үсешен тоткарлады. Мәсәлән, кырткычларга килгәндә бу инде түбән температура булуы бәлки күпмедер күләмдә халык өчен отышлы да булгандыр. Ни өчен дигәндә, тагын ассызыклап үтәсе килә. Менә бу кырткычларның үсешен безнең нык тоткарлады һәм быел инде без бакчаларда әлегә нык зыян китерә торган теге кырткычлардан бары тик гөблә, ягъни русчалатып әйткәндә инде тилянығына атап китә алабыз.
Быйыл кайсы төр бюджетлер күбрәк, аларга каршы ничек көрәшергә? Бүгенге көндә инде шул ук гөбләгә каршы көрәшне алып барырга кирәк. Һәм менә хәзер инде безнең бәрәңгедә Колорадо коңгызы барлыкка киләчәк. Кемнәрдә инде бәрәңгене иртәрәк утырттылар, әлбәттә алар инде бүгенге көндә бар. Йомырка фазасында гына түгел, хәзер инде без аларның личинкаларында күрәбез. Беренче, икенче возрастта дибез инде без теге кечкенә яшь личинкаларны күрергә мөмкинбез. Һәм инде әлбәттә хәзер барлыкка киләчәк безнең кәбестәләргә зыян китерә торган корткычларны, ул да булса инде безнең күбәләкләр, күбәләк инде ул йомырка салып аннан гусеницалар барлыкка килә. Һәм менә шушы листогрызучий дибез, ягъни яфракларны кимереп зыян сала торган шома тәнле гусеницалар хәзер барлыкка киләчәк. Менә шуларга каршы көрәш алып барырга, әзер торырга һәм эшне башкарырга кирәк булачак. Орлыкларны, үсентеләрне, препаратларны койлардан сатып алырга киңәш итәсез? Менә бу препаратларны киңәш итәр идек, бары тик менә шушы бакчачылар өчен махсуслаштырылган кибетләрдән бар безнең шулай ук зур сәүдә үзәкләре. Менә бу сәүдә үзәкләрендә шулай ук бакчачылар өчен эшләнелгән бүлекләр бар. Бары тик менә шушындый кибетләрдән генә, кибет киштәләреннән генә алырга киңәш итәбез. Ни өчен дигәндә, беренчедән, бу кибетләрдә бары тик без әйтәбез инде регистрация үткән, ягъни нәрсә дигән сүз ул регистрация үтү, ягъни галимнәр тарафыннан тикшерелгән, сыналган препаратлар, һәм бу инде бер генә ел дәвамында бармый, берничә ел дәвамында сынала бу препаратлар. Шундый препаратлар гына сатыла. Икенчедән инде әлбәттә бу менә бу препаратлар яхшы тәэсир итә торган һәм инде базарда берничә ел дәвамында инде үзләрен яхшы яктан гына күрсәткән препаратлар сатыла. Сезнең лабораториядә нинди тәҗрибә сынаулар уздырыла? Дөрес, безнең бит инде Россия ул хуҗалыгы үзәге, ул әле теге район күләмендә, республика күләмендә үсемлекләрне саклау һәм менә нинди корткычлар барлыкка килгән басуларда ничек эшләргә нинди препаратлар белән, алар белән генә түгел, мәсәлән, кемнең дә булса, нинди дә булса бакчаларында проблема барлыкка килгән икән. Ягъни мәсәлән, кемнәрдер быел менә шундый мөрәҗәгать итүчеләр булды, бәрәңгенең яфрагы кискен генә теге күдрәләнде диләр, һәм ул ачып карыйсын, корткыч юк, күз былай карашка авыртуга да ошамаган. Менә ничек зыян килә икән дигән очракта теге, ягъни инде саргайды. Менә шундый сораулар белән киңәш итәләр. Әлбәттә безнең лаборатория бүгенге көндә эшләп килә һәм менә монда безнең белгечләр менә шушы үсентеләргә нинди микро-макроэлементлар җитмәвен билгели алалар. Һәм инде менә шушындый киңәшләр, шушы авыртумы бу, ягъни вирусмы бу, менә шуларны билгеләп, аларны әлбәттә инде халыкка киңәш итә алалар. Айгөл ханым, әңгәмәгез өчен зур рәхмәт. Сез Россельхозцентр үзәгенең Татарстандагы филиалы лабораториясе җитәкчесе Айгөл Габдрахманова белән әңгәмә карадыгыз. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам итә. Без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә сау булашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау сәламәт булыгыз.